Шафталы. Шафталы. Шахталы шундай сағау ниндедир. Бысыраак. Мен тәүдә шахта дип ишеттем. Сағау, матур, шахталы. Матур яңгырайт, матур хәзер инде. Шафталы дигән, шахталы дигән һәм белмим. Шатлык бәлки. Ура! Ихлас күңеллеме? Яһымлы һымарак түгел микән ул? Шулайрак миңа ни килә, ассоциация килә. Яһымлы, ни емеш шикелле, персик микән? Көрән. Көрән. Ерен. Көрән. Хоро. Хор. Хор. Көрән. Кемдер хоро дип әйтә, әмма мин көрән өчен. Әй, көрән микән әле? Коричневый дигәнме? Көрән. Хор инде. Шәмәхә минең һеңлемдән белеп калдым, ул фиолетовый һәм Шәмәхә царица безнең Пушкин язган ул ниндидер Шәмәхә төстәге кием кигән. Ятканы буламы? Шулай буламы? Бердә әйтә алмыйм, сытыр. Менә сытыр дигән һүз миңа ни ул? Ой, мин Шәмәхә төсен беләм, ул фиолетовый башкортса. А соқыр тинме? Сытыр. Сытырды белмәйм. Булай кызыма Шәмәхә дип өйрәтәм. Шәмәхәнская царица. Сытыр кигән берәй нәмәләр, белмәйм. Ишеткәнем юк. Шәмәхә фиолетовый, сытыр белмәйм. О, Шәмәхәс. Икәү бергәме шунда үз бәйләнеш. Шәмәхә күләгә кеүек, ялкын кеүек. Сытыр ул ни? Кыуыш аңлавымса. Сытыр. Юк, әйтә алмыйм. Матур кыуыштыр инде. Матур эсендә ут янып торган кыуыш. Сытыр, бәлки сытырлаган. А бәлки әйткәндә, бәлки фингалдыр. Ниндәйдер сыйфатты, Шәмәхә төсендәге сытыр. Шәмәхә ниндәйдер матурлыкты билдәләгән һүздер дип уйлыйм. Сок. Хут, компот. Компот дип әйтәбез без. Менә ул минем иң зур косягым дигән. Әллә кызлай сок дип өйрәттем. Без һәү сәбәбе һөт сәбәбе. Улының һәү һөт. Хут тем, хут. Ну, компот те, компот те. Ирем турында күп хәбәр һөйдәме, кешегә һөйдәме? Уга насар яңылыкты йөзенә бәреп әйтмәскә ашатып, әбәүләп, ашатып кына китереп әйтһәң, уның алдына матур гына булырга кирәктер. Насар хут дидермәккә. Иреңнең колагын хакла, юк бар насар һөнәрдән ләстит шулдыр. Ул был хороздар менән нык арытмаска дигәнде миңа аңлата, миңа кажется. Үләем ул яман һүзләрдән, яман яңалыктардан хакларга. Ирдәр яратмай бит, гайбәт һөйләгәндә икенче кешеләрдә һөйләй башлаган, шуга үзеңдә тыярга кирәк. Кызлар гайбәт һөйләргә барбыр, яратаһың бит инде. Тегенне булай дип. Карайһың да ирең ашатып. Теге тынып китә бит инде, уйыдынан күрәһең ул охшатмаганы шундай хәбәрдә шуга ней. Шундай теләһә нимә һөйләргә кирәкмәй дип уйлыйм. Матурды гына караһың, нигә генә караһың. Уга инде матур, һәр сак матур булып күренергә аның алдында. Өйдә матур итеп киенеп йөрү, Матур булып йөрәһең инде шунда өйдә. яман итеп үзеңдә тәрбияләмәй, мәскәй бик күп йөрмәй дигәнде может аңлаталар, шулай итеп уйлыймсы. Биләнеп, матур күлдәк киеп, сәсеңде юып дигәндәй. Сәскә Башкортстан, тауган илем, тауган ягым. Дан һиңә Башкортстан, азат халкым. Башкортстан, һин һөекле данлы ил, күкрәп ята тауган йөребез. Дан һиңә Башкортстан, илен һөйгән азат халкыңадан. Рәсәй менән бөек бердәмлектә, сәскә ат Башкортстан. Башкортстан, бөек йөрәк. Дан һиңә Башкортстан, тыуган ердә күнмәс усагыбыз. Сәскә ат минем Башкортстан, туган телдә тынмас йырыбыз. Изге
Нанаер, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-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 на. Илен һөйгән азат халкынадан Рәсәй менән бөек бердәмлектә сәскә ат Башкортстан. Бында йырлаталар икән.